Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Йыланнар гадәттәгедән иртәрәк уянганнар, рептилияләр коя үрмәли һәм йылан тешләсә ни эшләргә? Мигрантларның балалары рус теленнән тест тапшырачак, миграция өлкәсендә тагын нинди яңалыклар? Яшеренген урыннарыннан шуышып чыктылар. Быел йыланнар гадәттәгедән иртәрәк уянганнар, рептилияләр саны күбрәк булачак. Бу хакта биологлар кисәтә. Йыланнар коя үрмәли һәм йылан тешләсә ни эшләргә? Бу сорауларга җавапларны чыгарылышның беренче материалында яңгыратырбыз. Быел йыланнар гадәттәгедән 2 атнага иртәрәк уянганнар. Бу хакта биологлар хәбәр итте. Алар әйтүенчә, йыланнар күбрәк тә булачак. Җылы һава торышы аларның күбесенең исән калуына ярдәм генә итә. Будут заползать на дачи, на огородные участки. Так как змей стало немножко больше, они будут искать себе место пропитания. И если садово-огородный участок имеется в виду, что не содержится в должном санитарном состоянии, то есть есть отбетки какие-то, есть остатки растительной пищи, там разводятся мышки, а где мыши, туда ползут змеи. Йыланнар беренче булып һөҗүм итми диләр биологлар. Алар кешеләрдән куркалар, шуңа күрә шуышып китәргә тырышалар. Ләкин әгәр дә аларны борчысаң яки алар куркыныч сизсәләр, сакланачаклар. Узган ел медицина ярдәме 12 кешегә кирәк булган. Шуларның 6-сы стационарда дәваланган. Медицина хезмәткәрләре кисәткәнчә, агуны суырга ярамый. Хочу сказать, что не нужно как-то холодом обрабатывать или же сдавливать место. Наоборот, нам нужно то место укуса, которое есть, освободить от одежды. И чем быстрее, тем лучше будет, если мы его отвезем с вами в поликлинику или в ФАП, который есть рядом. Табиблар сүзләренчә, пациент йылан яки агулы булмаган йылан тешләвенә карамасан медицина учреждениесенә килергә кирәк. Кешегә столбнякка каршы вакцина ясатырга кирәк булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Мигрантларның балалары рус теленнән тест тапшырачак. Бүгенге көндә Чаллы мәктәпләрендә чит ил гражданнарының 150-гә якын балалары белем ала. Миграция өлкәсендә тагын нинди яңалыклар булганын тулырак киләсе минутларда сөйләрбез. 1 апрельдән чит ил гражданнарының мәктәпкә һәм бакчага керүче балалары өчен яңа таләпләр кертелде. Аларга дактилоскопик теркәлү узарга, фотосурәтләр ясарга, әлеге баланың Россия территориясендә булу законлыгын раслый торган документлар бирергә кирәк. Югыйсә, аны балалар бакчасында, мәктәптә дә кабул итмәячәкләр. Моннан тыш мәгариф учреждениесенә кабул иткәндә мигрантларның балалары рус телен белүгә тест узачак. 1 апреля 2025 года у нас истек срок замены водительских удостоверений иностранным гражданам, которые получили вид на жительство либо гражданство Российской Федерации до 1 апреля 2024 года. Для таких граждан у нас целый год существовал порядок, что они могли заменить удостоверения водительские иностранные на удостоверения водительские российские без сдачи экзаменов на вождение. Әгәр чит ил гражданины 1 апрельгә кадәр машина йөртү таныклыгын алыштырырга өлгермәгән икән, ул гамәлдә түгел дип саналачак. Шулай ук миграция мәсьәләләре буенча бүлек башлыгы искә төшергәнчә, мигрантларның Россиядә булуларын легалләштерү өчен бик аз вакыт калды. Бер ай эчендә Ичке эшләр министрлыгының территориаль бүлекчәләренә нибары 29 кеше мөрәҗәгать иткән. Я обращаюсь уже даже не к иностранным гражданам, а к работодателям, где эти иностранные граждане осуществляют трудовую деятельность, чтобы они взяли и пересмотрели каждого своего работника по реестру контролируемых лиц, который можно посмотреть на сайте Главного управления по вопросам миграции, он в свободном доступе. Хезмәткәр әлеге реестрда булганда, аны кичекмәсән миграция мәсьәләләре бүлегенә җибәрергә кирәк. Әгәр хәзер күпләр бу эшкә тотынса, мигрантлар Россиядә булу өчен документлар рәсмиләштерергә өлгермәскә мөмкин дип билгеләделәр Ичке эшләр идарәсендә. Мондый очракта чит ил гражданнарына үз туган илләренә китәргә туры киләчәк, ә эш бирүчеләргә кадрларсыз калу куркынычы яный. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Йорчолда жылту сезоны ахырына якынлаша, жыллыкны сүндерү вакыты әлегә билгеләнмәгән. Ул арада шәһәрдә инде су һәм жыллык белән тәэмин итү челтәрләрен ремонтлау башланды. Толырак киләсе материалда.
Исегізге түшіребіз 5 күн дауымында орташа тәулік хауа температурасы 8 градустан түбән түшмәсә, тұрак йортларға жылылық беру тоқтатыла. Шулық вақытта яқын арада синоптиклар жылы хауа тұрышы вәғді ите, ләкин түнлі температура 0 тирәсендә булачак. Шуңа күрә жылылықны сүндіру вақыты әлегә билгеләнмәгән. Шәһәр мэры билгеләп үткәнчә, узган ел жылыту сезоны 22 апрельдә тәмамланды. Законом определено соответствующим нормативным документам, но тем не менее погода, особенно в ночное время, может преподнести сюрпризы. Мы понимаем, что в панельных домах это не очень комфортно для детей, для граждан старшего поколения, пожилого возраста. Об этом тоже нужно помнить и не забывать. Моннан тыш шәһәр башлыгы башкарма комитетка су һәм җылылык белән тәэмин итү челтәрләрен ремонтлау мәсьәләләрен оператив рәвештә килештерергә кушты. Чалда җылылык сүнгәнне дә көтмичә эшкә керештеләр. Для начала всех ремонтных работ погода уже более чем благоприятная. Поэтому коллеги, кто этим вопросом занимается, эти вопросы сопровождает, мы договорились еженедельно. Держим на контроле. Руководитель исполкома в субботу-воскресенье смотрит сам персонально ход ремонтных работ. Гомумән алганда быел чалда 19 километрдан артык җылылык челтәрен яңарту планлаштырыла. Финанслауның гомуми күләме 1 миллиард 200 миллион сум дип бәяләнә. Моннан тыш 62 километр озынлыктагы су белән тәэмин итү һәм су агызу челтәрләрен ремонтлау планлаштырыла. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолдан Мәдинә Мөхәммәтҗанова һәм аның волонтерлар командасы хәрби хезмәткәрләр өчен чираттагы татлы сый әзерли. Исегезгә төшерәбез, милли ризык хәрбиләрдә зур ихтыяҗга ия. Шуңа күрә ир-атлар чираттагы гуманитар ярдәм белән 80 килограммнан артык чәк-чәк тә алачак. Сыйны әзерләүдә безнең төшерү төркеме дә катнашты. Волонтерларга 80 килограммнан артык чәк-чәк ясау өчен 2 көн вакыт киткәне барысында кайнар бал белән бутыйсы гына кала. Үз командамнан башка булдыра алмас идем дип уртаклаша Мәдинә Мөхәммәтҗанова. Татлы ризык әзерләүдә битараф булмаган Чаллы халкы да ярдәм итә. Шул 2 көндә инде безнең 310 йомырка китте, 45 литр май, 30 килограмм инде киләсе атнаның ахырына кызлар яңадан җыелачакбыз. Инде без контейнерларга аны бал белән катырачакбыз инде. Кызларга бик зур рәхмәт. Монда где-то безнең 80 килодан артык чәк-чәк булачак. Махсус хәрби операция башланганнан бирле Мәдинә Мөхәммәтҗанова һәм аның командасы 600 килограммнан артык татлы сый әзерләп өлгергән. Бу чәк-чәк белән 2000гә якын контейнер дигән сүз. Сугышчыларның әти-әниләре дә читтә калмый. К нам пришли родители парня, сына, который погиб. И они нам принесли столько продуктов, понимая, что мы это делаем от души, мы делаем для таких же мальчишек, как их сын. Вот в таком горе люди не теряются, люди не пропадают, люди не падают духом, а стараются отдавать все, что могут для победы. Берәүләр азык-төлек белән булышса, икенчеләре чәк-чәк әзерли. Мәктәптә дәресләр алдыннан да, оннан соң да уртак эшкә Мәдинә Мөхәммәтҗанованың оныгы Бахтияр да үз өлешен кертә. Ул әзер камырны кисә. Моның өчен яшь ярдәмченең махсус кечкенә пычагы һәм кухня тактасы бар. Я помогаю Абике чак-чак делать. Победа будет за нами. Хәтта үзләренең туган көннәрендә Мәдинә Мөхәммәтҗанова командасының күбесе биредә кухняда көрәшчеләр өчен чәк-чәк әзерләп бәйрәм итә. Счастья, здоровья, бодрости, не унывать. Мәрзия Саргужинова 70 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Волонтерлар берничә минутка булса да бәйрәм кәефе тудырырга һәм Чаллыны шарлар, чәчәкләр һәм шигырьләр белән котларга булганнар. День рождения мы отметим чуть позже, это не беда, он никуда не денется. Откладываем день рождения, делаем сначала благое дело. Между чак-чаком мы еще занимаемся все другое благотворительное делом. Шьем, вяжем, сети плетем, вяжем жилеты, шьем леших, плащ-палатки шьем, белье шьем, балаклавы шьем. Очень много работы собирается. Чәк-чәкнең әзер партиясы бер атнадан соң сугышчыларга озатылачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
Майонез «Провансаль» 800 мл 145,90. Это победа.